Минзәләдә 14-нче театраль Сабан туйы узды. Милли бәйрәмебездә шулай ук ярышлар да, концерты да, көрәше дә бар. Тик бер аерма – катнашучылар театр артистлары. Тарихка күз салсак, беренче театраль Сабан туй Тинчурин театры инициативасы белән 2005 елда Әлдермеш авылында узган иде. Быел кайсы артист ярышларда иң күп катнашты? Тәкә кемнеке? Минзәлә Сабан туенда Эльвира Хөснетдинова булып кайтты. Тамаша театр коллективлары йөреше белән башланып китте. Ерак юлларны якын итеп, 10 дәүләт театры Минзәләнең Урман чишмәсе янындагы мәйданга җыелган. Иншалла Курчак театрда. Бүген җигәргә килдек. Сабан туй бит инде ул безнең ата-бабалардан калган гырыф-гадәтләрне күрсәтә торган бәйрәм бит инде. Безнең инде театр Сабан туй ул бигрәк тә инде артистлар, халык артистлары арасында булгач бигрәк тә кызык. Монда тамашачылар белән очрашу, бер-беребезне күрешеп, иң беренче рәхмәт әйтим әле менә Минзәлә артистларына, Минзәлә халкына безне шулай итеп, матур итеп каршы алганнар өчен. Табигатьтә Сабан туй урамы була торган урын бик матур икән. Бик яхшы оештырылган. Бик яхшы оештырылган. Рәхмәт аларга. Инде быел да көрәшәбез, Алла бирсә, беренче урынны алырбыз дип өмет итеп торабыз, Алла бирсә. Сабан туйда җиңү өчен генә килмәдек. Дуслык булсын җиңүче. Ул аралашу бәйрәме. Болгарны ислам дөньясының иң төн ягында урнашкан дәүләт буларак рәсми рәвештә танырга. Сабан туй мәйданында театраль тамаша. Артистлар 922 елда Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүен тасвирлап бирде. Һәрбер театр быел шул кадәр уңышлы эшләделәр, шул кадәр матур эчтәлекле бик күп спектакльләр куйдылар. Һәм инде буаларның менә соңгы тамашасы быелны сезонны ябу тамашасы дип уйлыйм мин. Агымдагы сезонда без Илдар Юзеевның сандугачлар килгән спектакль премьерасы үтте. Дагыстан Республикасында Бөтен Россия Милли театрлар фестивалендә шулай ук катнашып лауреат исеменә лаек булды. Һәм беренче тапкыр без театрының атасы дип саналган Өмәр Мәшәнов исемендәге театраль фестиваль оештырып җибәрде. Аллага шөкер, быелгы безнең театраль сезон шулай ук уңышлы булды безнең театрыбыз өчен. Театрлар Сабан туй гадәтеннән ким булмады. Программада кул көрәше, капчы киеп йөгерү, чүлмәк вату, киянтә чиләк белән йөгерү, таяк тартыш, кашыкка йомырка салып йөгерү. Артистлар быел үзләрен 13 төрле ярышта сынап карады. Театраль Сабан туйда беренче тапкыр волейбол ярышы да булды. Капчык сугышы белән авыш бүрәнә буенча йөрүне күл өстендә оештырганнар. Җиңелгән кеше суга төшеп китә. Демәк, мишле ахырга барып җитү кирәк тә түгел ул. Миңа кадәр бик каты барлар. Бу иссә һавада салкын суга чумара үзе рәхәт. Окей, теләп бардым. Көмек мишле ягылсаң да түгел, зыян түгел. Сез бүрәнәнең ахырына кадәр барып җиттегез. Әллә берәр алым бармы махсус? Юк, минем аның белән шөгыльләнгәнем дә юк, Сабан туйга. Ел сайын Сабан туйга. Ел сайын. Әлмәт театрын кешеләндереп торам инде. Ярышына тырышабыз инде. Булган һәр уенда үзебезне күрсәтәбез. Ничә тапкыр күтәрдегез? 44-не күтәргән, бер 60-ны күтәргән булалар, туктады иделәр. Күрбәктә күтәргән булар идем. Таякта төштем, армыслыкта иң канатта бүген ярышабыз да берсә. Менә шундый нәфис затта каян килгән шуның кадәр көч. 3 малай үстерәм. Малайлар дөрес спорт белән зәнәмәсиделәр. Җиңүчеләр бүләкләрен ала тора, ярышлар дәвам итә. Тамашачылар һәм хезмәттәшләре һәр катнашучы өчен бөтен көчен биреп җан ата. Гадәти Сабан туйлардан айырмалы буларак театраль Сабан туйда бию марафоны дигән ярыш та бар. Бу бәйгедә 3нче урынны Камал театрының бию пәрие спектаклендә дә тамашачыларны биеп шаккаттырган Артур Шәйдуллин белән Ләйсән Гатауллина алды. 2нче урын Минзәлә театры директоры, профессиональ биюче Илнур Гайниев белән артист Зөлфирә Гәрәевага. Җиңүчеләр Тинчуринлылар. Бөтерлек кенә йөргән Юлия Выборнова һәм Илфак Хафизов.
Театрлар Сабан туеның шунысы күңелле, читтән катнашучылар чакрасы юк, үзләре җырлый да, бии дә, уеннарда да катнаша. Иң беренче шундый чара 2005 елда Әлдермеш авылында булган иде. Шул вакыттан алып хәзергәчә аны Тинчурин театры оештыра. Шунысы игътибарга лаек, театрлар Сабан туен булдыру драматург мәрхүм Туфан Миңнуллин идеясе. Бүтән бер җирдә юк дөньяда. Бездә генә бу Татарстанда гына шулай дип театрлар бергә җыйналып, рус, татар театрлары бергә җыйналып шундый Сабан туе уздыру. Без ел саен яңа урынны сайлый идек. Безнең күрсәтәсе килде. Артистларның ничек итеп гади тормышта яшәгәннәрен. Шул кадәрне көтеп алдым. Бу бәйрәмне искиткәч. Әле курыктым, мин әйтәм, сирләп китмәсәм ярар иде, бара алмай калмасам ярар иде дип, бик нык шөбһәләнеп килгән идем. Аллага шөкер. Минзәлә җирендә Сабан туе кызганнан-кыза бара һәм аның иң югары ноктасы көрәш башланып китте. Әлеге бәйгедә узган ел абсолют батыр булып Минзәлә драма театры артисты Гайфуллин Нәфис калган иде. Бу ел тәкә кемнеке? Карыйк. Театраль Сабан туйда артистлар һәм театр хезмәткәрләре 3 авырлык үлчәмендә бил алышты. 70 килограммга кадәрле көрәштә беренче урынга Кореев театры артисты Илфат Гыйбадуллин лаек. 80 килограммга кадәрге көрәштә җиңүче Кабат Кореев театры артист Муса Камалов. 80 килограммнан артык авырлык үлчәмендә беренче урынга Минзәлә театры артисты Илназ Хисмәтуллин чыкты. Сабан туйларда еш кына иң авыр үлчәмдәге җиңүче Батыр кала, тик бу юлы көтелмәгән хәл. Кореев театры артисты Муса Камалов үзеннән зур гәүдәле Минзәлә артисты Илназ Хисмәтуллинны чиста күтәреп салды. Әлегә үземнән аңлап бетермәм дөресен әйткәндә нәрсә булганын. Җиңүне мондай Сабан туйга килгәч, инде көрәшкә килгәч, көтәсең инде, но ләкин җиңәрмен дип, андый 100% әйтәлми идем. Но Аллага шөкер, әйбәт килеп чыкты. Башта әйбәт булды. Оештыручыларга бик зур рәхмәт, тәкә безнеке. Муса Камалов консерватория белемле артист, җырлый да, көрәшә дә белә. Аңа тәкә һәм суыткыч тапшырылды. Төп бүләк машина башка еллардан аермалы буларак быел Сабан туе батырына түгел, ярышларда иң күп бал җыйган театрга бирелде. 2022 елгы театраль Сабан туеның җиңүчесе дип 18 бал җыйган Тинчурин театрын игълан иттеләр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Минзәлә районы, Татарстан Республикасы. Тел белемнең ачкычы, акылның баскычы. Татар халык мәкале. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.